Чираттагы котлау хатыбыз якташыбыз Рафикова Галия Рязаповнага багышланыр. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән ихластан улы Тимур, килене Гүзәл, оныклары Милена һәм Элина, кыдагыйсы Гөлсинә Хиялиевна котлыйлар. Яраткан, газиз, сөекле, бердән-бер иң якын кешебез, әниебез, әбекәебез, менә синең матур туган көнең җитте. Бу якты бәйрәмең көнендә сиңа иң беренчедән барчабызда олы рәхмәтләребезне белдерәсебез килә. Син безне, ике улыңны бер ялгыз тәрбияләп үстереп, олы тормышка аяк басарга ярдәм иттең. Үзеңнең матур яшәешең белән безгә дә, оныкларыңа да гомерлек үрнәк булдың. Әнкәебезнең бүген дә сүзе гаиләдә иң мөһиме. Ул кирәк чакта киңәшендә, үгет насихатында бирә. Юлдан тайпыла башласак, вакытында туры юлга кайтарып, кисәтүендә ясый. Яратканыбыз безнең, рөхсәт ит сине чын күңелдән котлап, башлап саулыклы, иманлы, озын гомер теләргә. Син авыр эштә, төрле җирләргә йөреп эшләсәң дә, безгә җылыңны бүләк итәргә вакыт табасың. Газиз әнкәебез каршы ала бүген матур туган көннәрен. Санап бетереп буламысың икән аның узган йокысыз төннәрен. Бары һаман әле безнең хакта уйлап гомерләрен кичерде. Матур тәрбиясен биреп безгә чын кешеләр итеп үстерде. Әнкәебез, гомереңнең хәзер җитте иң матур чаклары. Калды инде артта югалтулар, тормышыңның кайгы, зарлары. Алда безгә карап, гел шатланып, яшә газизыбыз йөзгәчә. Без дә синең кадерләрен белеп яшәрбезче, хәлдән килгәнчә. Яратабыз сине олы сөю, ихлас хөрмәт тулы йөрәктән. Алда яңгыраячак җырларыбыз булсын сиңа олы бүләктән. Кадерле әбекәем, озак яшә безне шатландырып, насыйп итсен йөзгә җитергә. Йөзгә җитеп аны узып китеп, артыгында яшәп китергә. Хөрмәтле кодагыем, мин дә балаларның котлауларына кушылып, сиңа саулык телим. Саулык булса, калганын син булдыра аласың, без беләбез. Бик күпләргә үрнәк булып яшисең. Киләчәктә бары бәхетле көннәр көтсен сине алда. Котлыйм кодагый бәйрәмең белән, туган көнеңә чәчкәләр бирәм. Сине котларга ашкынып киләм. Үзең дә көттең, шуны мин сизәм. Бергә яшиек тату алда да, бүтән бәхетләр онык балада. Шөкер, бар алар уртак бүлергә. Язсын бары тик бәхет күрергә. Хөрмәтле Галия Рязаповна, улыгыз Тимур гаиләсе белән һәм кодагыегыз юллаган бар теләкләргә без дә ихластан кушылабыз һәм алдагы җырны сезгә бүләккә юллыйбыз. Бары
яшьләреңне. Мин телим синең һәр вакыт елмаеп яшәвеңне. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән бере. Телим мизгел теләкләренә, озын булсын гомере. Бүләк итәргә дип сузам матур чәчәк бәйләме. Мин яратам сине, әни, котлы булсын бәйрәме. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән бере. Телим мизгел теләкләренә, озын булсын гомере. Туган көнем